Йолдыз, менә элек тә шулай булган, хәзер дә шулай, шигърият ул ничектер теге дулкыннар белән шагыйрьләр барлыкка килә. Моның сәбәбе нәрсәдә? Ул илдә барган процессларга бәйлеме, әллә аерым шәхесләргәме? Тегесе дә бардыр инде, бусы да бардыр. Барыбер ниндидер тарихи чорлар үз сүзен әйттерергә мәҗбүр итә инде кешеләрне. Бәлки шуңа күрә буынлап киләләрдер. Ләкин теге ул барыбер эзлекле процесс бер җирдә буын булып күренсә, мәсәлән, шагыйрьләр дип әйтик инде. Икенче аның бәлки дәвамчы буыны да бардыр, ләкин ул күренми калырга мөмкин буын буларак. Мәсәлән, ну, үзебезне генә алыйк, әй бит. Буын итеп безне күз алыйлар инде менә шы бер төркем яшьләрне. Ни өчен ул буын булып күренә? Чөнки заманында, мәсәлән, Язучылар союзында әле Илфак абый Ибраһимов эшләгәндә ул безне күреп алды да анда, әһә, университет тирәсендә яшьләр шигырь язалар икән, җыелышып укыйлар икән дип. Һәм чакыра башлады төрле кичәләргә, безне күрсәтте һәм шулай иттереп буын итеп формалаштырды. Әгәр дә, мәсәлән, ул эш эшләнмәгән булса, бәлки без дә теге берәм-берәм булып каядыр, кайсыбыз бер җирдә, кайсыбыз икенче җирдә йөргән булыр идек һәм буын булып күренмәс идек. Шуңа күрә шундый процесслар да ниндидер буын булып формалашуга алар тәэсир итәләрдер, дип уйлыйм. Менә сездән соң ниндидер буын бармы? Менә бездән соң, әйе. Заманында Яңа дулкын дигән бер проект эшләгәннәр иде. Аны Язучылар союзы һәм Камал театры, Фәрит абый Бикчәнтәев инициативасы белән эшләнгән әйбер иде ул. Шулай иттереп, яшьләрне инде халыкка күрсәтү, өлкән язучыларга күрсәтү эше эшләнде. Бүгенге яшь язучыларны, мәсәлән, әле алай күрсәткән юк иде. Менә ноябрьдә, Алла боерса, без эшлибез шундый киләсе проектын инде Яңа дулкынның. Анда булачак инде бездән соң килгән яшьләр. Алар бар һәм алар шактый. Бүгенге көндә, мәсәлән, 23 автор үзенең эшен җибәрде инде. Бүген без аны карый башлыйбыз ул эшләрне. Бер буынны инде без алай иттереп проект иттереп чыгармый калдык хәтта ки, чөнки алар инде укып бетереп, төрле җирләргә таралыштылар, кем районга кайтып китте, кем анда Мәскәүгә күченде. Ул буынны күрми калу безнең хатабыз булгандыр дип санап, менә без бу ноябрьдә Алла бирса, шул яшьләрне бергә туплап, шундый проект эшләү күздә тотыла һәм тамашачы да аларны күрер, аларны яратыр дип ышанасы килә. Бүгенге заман укучысына шигырь кирәкме, шигырьне укыймы ул һәм нинди шигырьне укый? Бүгенге заман укучысы шигырьне яза беренче чиратта күбрәк. Укый, нинди шигырьне укый, белмим, әйтә алмыйм. Гомумән, ну, ишеткән бар сүзләр, берәү дә теге шигырь укып утырмый бит инде дигән сүзләр бар. Бәлки укып та утырмыйдыр, үзе яза торган кеше укыйдыр инде ул барыбер. Һәрхәлдә теге күңеленә ниндидер нәрсә дип әйтик инде, сый кирәк бит инде ниндидер, әйме. Шуңа күрә шигырьне укысыннар өчен миңа калса ул менә сәхнәдән яңгырарга тиеш барыбер. Әле бүген генә менә хат килде, шундый хат дип инде язышабыз без төрле шигырь сөючеләр белән инде контактта менә каян сез шул шигырьләрне табасыз? Мөдәррис Әгъләмнең шигыре турында сүз бара инде. Менә бит безнең әдәбият нинди бай икән дип, әйме? Әгәр дә без аны ул шигырьләрне яңгыратмыйбыз икән, үзебезнеке генә түгел, үз, үз шигырьләребез турында гына түгел инде, ә менә гомумән татар әдәбиятын, татар әдәбиятында булган шундый шәп-шәп әйберләрне яңгыратмыйбыз икән, кеше аны теге укып, каяндыр эзләп тапмаска да мөмкин, белмәскә дә мөмкин. Ә ул яңгырый икән инде, ул барып җитә кешегә һәм кеше китапка тартыла. Менә хәзерге заманда ниндидер теге публицистик темага, халыкны уята торган темага язучы шагыйрьләргә караганда күбрәк теге мәхәббәт турында, аеруча бәхетсез мәхәббәт турында язучылар күбрәк. Менә моның сәбәбе нәрсәдә? Ну, Физикада шундый канун бар бит инде. Энергия беркаян юктан бар булмый һәм юкка да чыкмый. Ул бер җисемнән икенчесенә тапшырыла һәм бер рәвештән икенче рәвешкә күчә дигән әйбет. Һәм шушы күренешләр дә инде шигърияттә булган күренешләр дә алар шул канунга буйсына кебек миңа. Чөнки бер күренеш тә ул юктан бар булмый, ул каяндыр килеп, җыелып килә. Әгәр дә без бүгенге шигърияткә, теге массачыл шигърияткә күз салабыз икән инде, менә шундый күренеш була икән, ул каян килә? Беренчедән, кеше нәрсә ишетә, шул турыда яза, әйе бит. Ә без күбрәк нәрсә ишетәбез? Без ишетәбез безнең эстраданы, шоу-бизнес җырларын, дип әйтик, һәм күпчелек менә мин бөтен теге кеше турында әйтә алмыйм, ләкин менә безнең журналга, мәсәлән, килгән балаларның шигырьләре, яшьләрнең шигырьләре, алар теге кайтаваз булып шул эстрада әһәңен яңгырата. Анда юлы-юлы белән дә кабатланырга мөмкин, мәсәлән, шул җырлардан ниндидер өлешләр. Һәм шушы әйбер ул тәрбияли булып чыга инде буынны. Ниндидер энергиясен үзенең тапшыра һәм шулай иттереп барлыкка килә. Ә инде шигырьдә бар, гомумән, публицистик шигърият миңа калса ул барыбер трибуна шигърияте, әй бит, ул теге өйдә утырып, кәгазьгә язып, монда өстәлгә салып куеп, анда вакыты килгәч китапка кертә торган шигърият түгел. Әгәр дә ул языла икән, ул бүген яңгырарга тиеш. Һәм ул яңгырау өчен языла, әйме, уку өчен, каяндыр сәхнәдән уку өчен языла. Һәм андый шигърият ул нәкъ менә шул идеяны, бүгенге көн идеяларын, әйтик, җиткерү һәм шул идея тирәсендә берләштерү өчен языла. Андый шигърият юк дип әйтмәс идем мин бүгенге көндә. Бар ул, ул 90 нчы еллардан килгән шигърият бар, шуның дәвамчылары бар, әйтик, Рүзәл Мөхәммәтшин шигъриятен мин бер дә теге елак шигърият дип әйтә алмыйм. Менә син үзеңне турында ишеткән бар инде, аның шигырьләреннән асфальт исе килә дип ишеткән бар. Менә бу шәһәр культурасы, авыл культурасы дигән шундый бүленеш барлыкка килде бит инде. Хәзерге вакытта шәһәр культурасын, шәһәр татар яшьләренең культурасын үстерергә кирәк дип, менә шул яктан чыкканда менә аерыламы ул авыл укучысына һәм шәһәр укучысына атап язу кирәкме? Ну, миңа калса, язганда шагыйрь барыбер атап язмый. Ул үзен танып белергә тырыша. Асфальт исенә килгәндә, ну, беренчедән, мин шәһәр баласы, шәһәрдә үскән кеше. Һәм минем минем өчен шул чорда иң беренчел булгандыр минем менә нәкъ менә шушы Казан шәһәрендә үсүем, аны тоюым. Үземне шушы шәһәр вәкиле итеп тануым. Аннан соң шәһәрдән кала син татар, мәсәлән, әйме? Татардан кала син төрки. Һәм син шулай эзләнәсең, белмим, анда геннарның эзлеклелеге буенча артка таба барасың һәм үзеңне теге киңәйтә, киңәйтә, киңәйтә барасың дөньяңны. Һәм бәлки беренчел Татмедиа булды хырыбы. Шуңа шул танып белү процессында төрлечә чагылырга мөмкин сине дөньяны танып белүең дип әйтик инде, үзеңне танып белүең. Асфальт исе дә килеп киткәләргә мөмкин. Ә авыл һәм шәһәр шигъриятенә мин бүлмәс идем, бер кеше дә теге, ой, мин авыл тематикасына языйм әле, ой, мин шәһәр тематикасына языйм әле дип утырмый инде, ой, ничек инде минем шәһәр турындагы шигыремә анда кылганнар килеп керде әле диеп сызып анда утырмый бит инде, барыбер нәрсә тоя, ничек тоя, шулай яза. Ничек менә шәһәрдәге татарларны, татар яшьләрен, аларның татарлыкларын искә төшерү өчен, уяту өчен татарлыкларын нәрсә эшләргә кирәк менә алар руслашмасын өчен? Белемнәрен арттырырга, тарихны өйрәнергә. Затлы, затлы милләт икәннәрен исләренә төшерергә. Иҗат әһелләре берәр нәрсә эшли аламы бу өлкәдә? Иҗат әһелләре аларны менә шул аларга иҗат аша шул әйберләр турында сөйли ала. Менә без бу сәнгатькә, иҗатка хөкүмәт ярдәм итәргә тиеш дигән сүзләрне еш ишетәбез. Ничек уйлыйсыз, менә шагыйрьгә ничектер власть, хакимият ярдәм итәргә тиешме, әллә ул шигырь күңелдән чыга? Иҗатта берничек хакимият ярдәм итә алмый инде. Шулай дип әйтелә бит инде, сәнгатькә ярдәм итәргә тиеш. Җитәкчелек иҗат әһелләренә хәерхаһлы булырга тиеш, булышырга тиеш, үстерергә тиеш аларны. Бәлки күреп алырга тиештер иҗатын һәм таратырга булышырга. Ләкин иҗатның үзенә берничек тә хакимият ярдәм итә алмый миңа калса, чөнки иҗат ул Башка өлкәдән килә торган әйбер. Дәүләттән түгел. Шундый фикерне еш ишетергә була, шуның белән килешмисең. Мин килешәм менә шул э, таныту өлкәсендә. Бездә бит инде шундый күренеш бар әй бит, э, кеше читкә китә икән һәм анда таныла икән, без аны күтәреп алабыз монда, мәсәлән. Ә нишләптер үзебездә менә шулай үстереп кешене читкә чыгару ул бик сирәк күренеш бездә. Һәм миңа калса бу провинциаль провинция билгесе ниндидер менә шундый э, теге авылчанлык билгесе, чөнки әгәр дә дәүләт, дәүләт тә түгел, белмим, шәһәр Авыл, ул теге үз-үзенә ышанычы бар икән аның, ул үзен җирдә нык басып торам дип тоя икән, ул үзенең ниндидер өлкәләрен үстерә һәм аны дөньяга чыгара. Әйтик, фән өлкәсендә, әйме, үз галимнәрен үстерә, үз ачышларын ясый. Шул ук сәнгать өлкәсендә үз сәнгать әһелләрен үстереп дөньяга чыгара. Һәм шуның белән горурланып яши. Ә бездә теге читтә танылды, һәм менә хәзер без аның белән горурланабыз. Миңа калса, бу бик үк дөрес юнәлеш түгел. Минем белүемчә, менә сез дә үзегез дә шушы эшне алып барасыз, әйеме, менә таныту өчен яшьләрне? Әйе, без менә дүртенче ел була бугай инде, Калеб Яшьләр җыены дип атала инде ул. Анда шагыйрьләр генә түгел, төрле өлкәдә эшли торган, сәнгатьнең төрле өлкәсендә эшли торган яшьләр берләшеп шундый теге бер, бер, беренчедән ул безнең оешкан иде, бер-беребезнең теге белемен күтәрү өлкәсендә бер-беребез белән аралашып, танышып, әйтик, шагыйрьләр музыка тарихын белсен, музыкантлар аларга ул турыда сөйләсен, анда композиторлар сөйләсен, артистлар, мәсәлән, шигъриятне белсен, шагыйрьләр артистларга сөйләсен, яшьләр яшьләр бер-берсе белән аралашып, теге бер-берсенең белемен күтәрсен өчен оешкан шундый бер-беребез белән танышып аралашу өчен оешкан һәм уртак проектлар ясау өчен оешкан бер оешма иде. Һәм алга таба инде без аны үстердек, шул булган әйберләрне безнең әдәбиятыбызда, музыка сәнгатебездә, сәхнә сәнгатебездә, рәсем сәнгатендә булган әйберләрне башкаларга күрсәтү, исләренә төшерү кебек кичәләр инде шундый. Һәм бүгенге көндә төрле өлкәдә эшли торган яшьләрне сәхнәгә чыгарып, алар белән таныштыру, аларның Иҗатын күрсәтү өлкәсендә менә шундый эш алып барыла. Менә шундый фикер бар бит инде, шигърияттә дә бөтен нәрсә гади булырга тиеш, халыкчан булырга тиеш дип инде, мәсәлән, мисал итеп китерәләр инде, күп халык аңлаган, мәсәлән, Тукай шигырьләрен, шул ук вакытта бар менә ниндидер яңа формалар эзләүче шагыйрьләр. Менә ничек уйлыйсыз, шигърият ул массакүләм булырга тиешме, әллә бу шагыйрь нәрсә әйтергә тиеш икән дип кеше уйланып утырырга тиешме? Ну, беренчедән, Тукайны да үз заманында бөтен кеше дә аңламаган, әй бит. Аны хәзер дә бөтен кеше дә аңлап җиткерми, ахырына тикле. Тукай да эзләнгән. Тел юнәлешендә эзләнгән, форма юнәлешендә эзләнгән. Һәм без аның шигъриятен карасак, ул бер төрле генә түгел. Әйбәт үсеш кичергән, эзләнү кичергән. Һәм шигърияткә килгән һәр кеше ул эзләнә, ул үзенең тавышын эзли. Форма юнәлешендә дә эзли, ул аны авазлар юнәлешендә дә эзли. Сүз, сүзнең барып җитү, нинди сүзләр куллануында. Һәр, һәр буын шагыйрьләрендә бар. Мәсәлән, менә дүшәмбе көнне, Алла бирсә, Марсель абый Галиевның кичәсе була. Аның да шулай ук башлангыч чоры ул, эзләнү чоры анда. Теге традицион булмаган формадагы шигырьләр дә шактый. Менә миңа укырга биргән шигыре, мәсәлән, гомумән традицион шигырь түгел. Ну, без аны ирекле шигырь дип атыйбыз инде. Бездә бөтен нәрсә теге токмакка ошамаган булса, ирекле шигырь санала. Любой Хәсән Туфан шигъриятен алыйк анда, белмим. Такташ шигъриятендә шулай ук бик күп эзләнү чорлары бар. Һәм әгәр дә ул юк икән, андый эзләнү, ул катып калганлык, миңа калса, ул дөрес түгел. Барыбер үсеш булсын өчен ниндидер эзләнү булырга тиеш. Бәлки ул беренчел чорда анда эзләнә башлаганда гына аңлашылмаска мөмкин, барып җитмәскә мөмкин. Ләкин бит син шул эзләнү аша нәрсәгәдер киләсең. Ну, үз тавышыңны эзлисең, миңа калса. Бүгенге көнгә туры килгән синең тавышың. Менә без иҗат өлкәсен алсак, моны еш кына шушы ниндидер башка юнәлешләрне эзләүче кешеләр әйтәләр инде, алар татар иҗатында, теләсә нинди иҗатны алсак та, ниндидер торгынлык сизелә дип әйтәләр. Эстрадада да, мәсәлән, ниндидер сәхнәдә дә шушы. Менә икенчел башта ул Русларда барлыкка килә һәм бездә ничектер күпмедер вакыттан соң копия рәвешендә. Менә безнең шигърияткә нәрсә җитми, нинди формалар, әллә барысы да камил һәм тулымы бөтен өлкәләр? Белмим, ну, массачыл шигърияткә бәлки тема киңлеге җитмидер. Нәрсә җитми дип әйтә алмыйм мин. Нинди темалар җитми? Икенче яктан караганда, менә бөтен шигъриятне алсаң, карап чыксаң, шактый бай безнең темалар, бик киң. Без аларны белеп кенә бетермибез кайвакыт, теге көн саен, көн саен яңгырап тормагач, шул ук Мөдәррис Әгъләм иҗаты булсынмы, Зөлфәт иҗаты булсынмы, Роберт Әхмәтҗан иҗаты булсынмы, алардан яшьрәкләрдән Ркаил абый Зәйдулла, Газинур Морат, Ләис абый Зөлкарнәй. Анда искиткеч киң тема. Шуңа күрә тема тарлыгы дип тә әйтеп булмый инде. Белмим, нәрсә җитмидер. Санап кителгән исемлектә бер генә яшь кеше дә юк иде. Ну, мин инде теге скромность дип әйтим. Ну, яшьләргә барып җитмәдеме? Ну, белмим, Рәмис Әймәт, анда алга таба Чулпан Зариф, алардан соң килүчеләр. Эльмира Җәлилова, Гөлнур Корбанова, Луиза Янсуар. Безнең буын барыбер ул әле эзләнүдә. Без бу теманы эшләп карыйбыз, киләсе теманы эшләп карыйбыз. Исәннәрдән әйтәм мин. Тагын шундый бер фикер бар, менә ялкау әдәбиятны шигырь баса дигән. Моның белән Юк, килешмим. Проза әсәрләре язучы яшьләр бармы? Бар. Менә бүгенге яшьләр бездән соң килә торган, алар күбрәк прозада эшлиләр. Һәм шактый кызык эшлиләр. Аларны әле пока просто күргән генә юк. Безгә көн саен диярлек җибәрүчеләр бар. Егермешәр битле анда повестьлар балалар яза. Һәм ул шулай ук мин аның сәбәбен нәрсәдән күрәм? Менә Безнең әдәбият бай дибез бит инде. Балалар әдәбияты шактый әйбәт безнең. Әйме? Анда балалар өчен китаплар да чыгып тора китап нәшриятында. Ләкин менә бер буын кала, безнең шул 12-дән 18-гә тирәсендә үсмерләр әдәбияты ул бик бай дип әйтеп булмый. Бүгенге көндә. Элекке заманда булган, ул совет чорында булган, махсус эшләнгән әйберләр булган. Ә бүгенге көндә ул юк. Һәм безнең балалар күпчелек мәктәпләргә менә йөрибез, сорашабыз. Алар рус әдәбиятын укый, үсмерләр өчен инде. Чит ил әдәбиятын укый. Ә үзебезнеке юк. Һәм русча укыгач инде русча яза башлыйлар. Менә без шушы проблема дип әйтик инде. Без аны беренче тапкыр аның белән очраштык Рүзәл Мөхәммәтшин белән Балтачка баргач. Бер бала повесть язган инде. Үсмерләр өчен повесть. Аны матур итеп язган, дәфтәр ясаган шундый. Һәм бөтен классы моның кулдан кулга йөртеп шул әйберне укыйлар. Чөнки аларга менә шундый әсәрләр җитми чынлыкта. Һәм менә шуннан чыгып инде без быел Ялкын журналында проект эшләргә уйлыйбыз. Шул проза әсәрләре язу буенча үсмерләр өчен проза әсәрләре балалар язучылар белән эшләп инде менә шундый әсәрләр тудырачак безнең. Башлана ул безнең ноябрьдән, алай булса. Һәм февраль аена безнең берничә шундый әсәр туыр дип өметләнеп калабыз. Ә менә ничек уйлыйсыз, менә элеккеге заманда татарлар язган әсәрләр рус теленә тәрҗемә ителеп танылган һәм ниндидер танылу алган, бу билгеле инде аларның теге күпмедер дәрәҗәдә ул илнең идеологиясенә туры килеп язылуында. Менә хәзер бездә язылган әсәрләр, шигырьләр, проза Россия, бәлки әле дөнья аренасына чыгарлык дәрәҗәдә бармы? Барынча булмас. Безнең бүгенге көнне генә алмасак та, безнең үткәндә бар шундый әсәрләр, аларны чыгарырга кирәк. Шул ук шигърияттә бар. Искиткеч әйберләр алар, дөнья күләмендә яңгырарлык әйберләр. Ә ни өчен чыгармыйбыз? Тыйнаклык комачаулыймы, акча җитмәүме? Ну, чөнки безне, мәсәлән, инглиз телен белүчеләр татар телен белмиләр, ә татарлар ул дәрәҗәдә инглиз телен белмиләр. Тәрҗемә итәрлек дәрәҗәдә шигъриятне. Менә бездә бит мәктәпләрдә дә, төрле уку йортларында да ниндидер иҗат түгәрәкләре, шундый әйберләр бар. Чак менә талантларны үстерергә, күрергә кирәк дип әйттек бит инде. Менә иҗатчылар арасында билгеле бер барыбер конкуренция була. Ничек чын иҗатны күреп үстерергә була? Чын иҗат күренә ул беренче юлыннан ук күренеп күренергә мөмкин. Чөнки син аны уже тоя башлыйсың, син аны ул сиңа тия. Ләкин менә бу баланың мин күрдем, ул миңа тиде, ә бусы тимәде дип, теге бу баланы читкә этәрергә ярамый. Чөнки бу бала эшен ташларга мөмкин, ә бусы үсеп җитәргә икенче аның дәрәҗәсенә, аны узып китәргә мөмкин. Шуңа күрә эшләргә кирәк бөтенесе белән дә. Әгәр дә ул яза икән, аның шундый теләге туган икән, берсен дә читтә калдырырга ярамый. Иҗат кешесенә мондый сорау бирү гадәти түгелдер инде, шулай да, мәсәлән, кемдер шигырьләр яза икән, яшь кеше һәм үзен яхшы язам дип саный икән, аның үзен таныту өчен нинди ысуллар бар, ул нишләргә тиеш? Нинди киңәш бирер идегез, практик? Яки аның, мәсәлән, остазы дип әйтик, укытучысы? Ну, минем үземнең андый тәҗрибәм юк. Чөнки ну, мин үзем теге башлап танылыйм әле дип йөргән кеше дип әйтә алмыйм үземне. Ул әгәр дә ничектер дөньяга чыкканмын икән, минме анда, башкалармы, ул барыбер бездән өлкән буынның эше. Алар күреп алып күрсәткән эш. Һәм шуңа күрә теге үзеңә нәрсә эшләргә кирәк, ул өлкәдә мин теге төгәл киңәшләр бирә алмамдыр. Укытучыга инде укытучы алып килергә баланы, аралаштырырга, шул иҗатчылар даирәсенә керергә, күрсәтергә иҗатыңны газета-журналлар аша. Ну, бүгенге көндә инде аның башка ысуллары шактый, интернет бар, мәсәлән. Күпчелек яшь иҗатчылар үзләренең төркемнәрен алып баралар көн саен. Шулай танылу мөмкин. Шәп юк. Менә татар руслаша дип әйтәбез, инде яшьләр руслаша дип. Сез ничек уйлыйсыз, мондый процесслар бармы, әллә юкка чыгып хәлләрме? Яшьләрдән чыгып нәрсә әйтергә була? Монда ике яклы. Мәсәлән, без үскән чорда Казанда шәһәрдә йөргәндә күбрәк русча сөйләшәләр кешеләр. Хәзер шәһәрдә еш ишетергә мөмкин кешенең татарча аралашуын. Анда өлкән буын гына түгел, яшьләр дә, студентлар, мәсәлән, үзара татарча сөйләшеп, анда рәхәтләнеп автобуста баралар, метрода сөйләшеп баралар. Миңа калса, ул яктан шәһәрдә татар телендә сөйләшүчеләр артты. Ләкин 90 елларда алынган теге мөмкинлекләр кимеде. Киресенчә, чөнки әгәр дә без үскән чорда, мәсәлән, Казанда берничә гимназия татарча белем биргән булса, бүгенге көндә исеме калса да, барыбер күпчелек гимназияләр рус телендә, мәсәлән, укыталар инде. Татар телен татар телендә укыталар, калган фәннәр рус телендә бара. Бер генә гимназияне мин беләм, тулысы белән татарча укыткан, ул икенче гимназия. Районнарда да шул ук хәл. Безнең гимназияләр русча укыталар. Ни өчен? Чөнки БДИга әзерләнергә кирәк. БДИ рус телендә. Фән. Бүгенге көндә, мәсәлән, Мехматта. Мехматта татар телендә уку мөмкинлеге бар иде, әйме, анда Әнис абый укытадыр татарча. Бүгенге көндә андый мөмкинлек юкка чыгарга мөмкин, мәсәлән. Ә фәне үз телендә булмаган, үз телендә уйлый белмәгән милләт өйдә татарча аралашып, анда уйлаганда, фәнни уйлаганда әйтик, русча уйлый торган милләт, белмим. Матур күренеш түгелдер дип уйлыйм. Шуңа күрә безгә, без әгәр дә үзебезнең менә үзебезнең төбәктән дип әйтик, чынлап та үз фәнебез үссен, үзе безнең ачышларыбыз булсын дип телибез икән, безнең фәнебез дә татарча булырга тиеш, без татарча уйларга тиешбез. Әйләнеп кайттык шәһәр культурасына. Шагыйрь кешенең шигырен сөйләмәсә дөрес булмас инде, берәр иң күңеленә ошаган нинди шигырен укый аласызмы? Белмим дә инде нәрсә укырга. Асфальт исе. Ну, минем хәзер асфальт исе сирәгрәк килә инде. Асфальт исе белән. Эрегән шәһәргә яңадан туң бәреп, фонарьлар кабынган чагында, кытыршы кулларым бу кичтән элгәре кагылган сызыклар тынлыгын сагына. Һәм йөзә кыйшайган түбәләр өстеннән әллә ай, әллә ят галәмнәр корабы. Аннан күк йөзенә битараф төс иңә. Син шуңамы бүген ятсынып карадың? Мин шуңамы бүген тар балкон киңлеген сулап булмас куе төтенгә тутырдым? Галәмнәр сугышын кешелек. иң элек бу кичтә үзенә оттырды.